Яшь артистлары түрдәге өстәлдә утыралар. Без сезгә 5 спектакль алып килдек. Бүген кемнәр булды? Кулларыгызны күтәрегез әле. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, җиде. О, 80% булган. Хәзер билетларыгызны күрсәтегез. Монысы шаяру иде. Җәмәгать, чынлап та бүгенге көндә мондый зур вакыйгалар бик сирәк була. Безнең Камал театрына чират торалар чит илләргә. Ләкин без аларны артка чигереп, шушы үзебезнең гастрольләр графигына хилафлык китермичә, кая килдек? Мәскәүгә. Аннан Алла бирсә кайтышка безнең чиратта Уфа тора. Уфадан соң инде без Татарстаныбызда үзебезнең премьераларны күрсәтәбез. Ни өчен штабка киләбез соң без? Кем әйтеп бирә? Очрашуга. Штаб җәмгыять әйтеп бирегез әле әйдә. Юк, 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 сөйләгез, сөйләгез. Ярар. Татарларның эпицентры штаб. Дөрес, чөнки штаб ул филиал безнең. Ничә ел инде киләбез. Мин үзем дә, бүтән артистлар да, әнә анда өстәл артында тыйнак кына Ришат әфәнде дә утыра. Мәскәүгә килеп чыксак, алар безне шундук үзләренә җәлеп итәләр. Шундук без төрле темаларга фикерләр алышабыз. Хәтта театр турында сөйләштек, кино турында яңалыклар белән бүлештек. Соңгы очрашуларның берсендә татар теленең саклау турындагы проблемаларны күтәрдек. Менә бу өлкәдә штаб иң актив эш алып бара, җәмәгать. Әгәр дә сез булмасагыз, бу эшләмәсә, бүгенге көндә безнең Камал театры менә шулай билетларны таратуда, аларны урнаштыруда Гөлнара туташ мондамы? Аның ярдәме белән рәхмәт сиңа, ул килеп Мәскәүдә әле безнең репертуарны баштан аяктан белә. Хуҗа Насретдинны гына өч тапкыр килеп карады. Мин шуңа күрә бик хөрмәт итәм. Иң-иң зыялы безнең Казанның Мәскәү татары дип әйтәбез инде безне. Рәхмәт Гөлнара шулай кабул иткәнең өчен, очраштырганың өчен. Татарстанның атказанган артисткасы, күп лауреат, премияләр иясе, безнең театрда инде күп еллар хезмәт итүче, ялгышмасам, Фрунзедан ерак түгел, нинди калада әле? Ташкентта туып, Фрунзеда үскән, әйе, легендарный актрисабыз Халимә Искандарова. Менә сезгә алкышлар. Менә сезгә алкышлар. Нинди көчле. Әйдәгез, Халимә апа, баскан сез икән, утырмагыз. Бирегә минем янга рәхим итегез. Сез инде монда инде шомарып беттегез. Безнең яшьләр әзерләнә торсыннар. Кызлар, керегез, кер. Халимә апа, ул безнең иң-иң, ничек дип әйтергә, менә тамашачының күңеленә артист, сәхнәдәге артист, бит ул сөйләм белән барып җитә, уен белән барып җитә. Ләкин безнең наушниклы артистларыбыз да бар. Күп спектакльләрне әле безнең тамашачыларыбыз Хәлимә апаның тавышын яратып тыңлыйлар. Аның менә шушы рус теленә тәрҗемә иткәнен, ул актриса булганга күрә, мактау сүзләре, безнең книга отзыв и ниләр язылган, анда Хәлимә апаны мактап гел телгә алалар. Шуңа күрә мин Хәлимә ападан хәзер берничә шигырь сөйләвен үтенәм. Сорыйбызмы? Башта керешегез. Между нами никогда ничего не будет. Утечет в песок вода, жизнь свою откутит. Между нами никогда ничего не будет. Только сердце иногда меня ночью будет, потому что очень жаль, что между нами никогда ничего не будет. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Заслуженный артист России! Штаб Ищен, театр это не просто театр, это больше, чем театр, да, и люди, которые Камала, артистлар безгә не просто люди, а какие-то сверх-супер необычные люди они. Я вот так не улям чё-то. Мин үзем Нижнекамский шәһәреннән. Дело в том, что кто их представляет и кто это организовывает, да? Мы знаем, что уровень Камалского театра – это одно. Но менә монда, чтобы был аншлаг, как это было 30 лет назад, сез беләсез, да, что срывали двери, были, значит, били стекла, и чтобы попасть в театр Камала. Вот такая ситуация была. И поэтому монда не от вас зависит, зависит от организатора. Вот. Без со своей стороны сделали что-то возможное, значит, все, вот прокручивали, вот, уже сказали в Инстаграм все это дело у нас в социальной сети, значит. Менә безнең 150 кешедән артык кешеләрнең бар 10 меңнән күбрәк подписчиклары. Безнең бер 50 кешенең бар 20-30 мең, да? Например, вот. Безнең күп шул социальные сети, например, в татарском мире, без, наверное, в таком духе без все охватываем. Мин күп үзем йөримен Россиядә, мин быел булдым Челябинске, да, например, там Алтай, вот без входим в этот в группу с президента, сопровождаем, вот Новый Алтай, Курган, Чебоксары, Сабантуй, вот это все поездки, значит, ездим. Ну, вообще, монда театр, как я уж опять, значит, то, что вот мин в год смотрю от 50 до 30 спектаклей, да, я знаю все театры, я знаю все постановку про любой театр, про любого режиссера, про любого артиста, про любую постановку в любом московском театре, я могу спорить, значит, наверное, если взять все мои посещения, наверное, я в книгу Гиннесса должен войти, да, вот, ну, это уж так, немножко, это московская такая привычка, рекламный ролик о себе называется. А по сценарию сейчас вот здесь вот аплодисменты должны были быть. Да. Это мы так шутим. Вот, поэтому хотелось бы обратиться к молодым вашим артистам, да. У нас впереди такой большой путь. Вот, мы встречаемся накануне Нового года здесь. Удачи вам такого, терпения, трудолюбия, значит. И все-таки вы считаете, что мы одна семья. Штаб татар – это ваша семья. Здесь ваша территория Камаловского театра. Вот вы не поверите, Лидия Ахметова, здесь такое у нас небольшое получилась такая история, что вот здесь в штабе 40 человек, ансамбль Лундстрема, казанские, ночевали здесь в штабе 40 человек. Да. Мунча ташы здесь 3 раза ночевали по 25 человек. Вот. Поэтому, значит, штаб это он, урыслар намоленное место диләр, да? Здесь. Вот поэтому всех мы вас ждем. Килегез безнең бик менә тоже инде опять мактану була, значит, безнең менә уникальная молодежь. Менә бер не пословица бар, беткә бет иярә дия, эткә эт иярә, да? Вот. Шуңар менә безгә кеше кешегә ияреп нитеп инде менә шуңар безнең какой-то теге элитный дисәң инде, безнең менә шундый яшьләр. У нас уникальный вот это вот 50 человек актива, он у нас меняется, выходит замуж. До 10 человек у нас женится в год, значит, да, 8-10 человек, вот. Значит, Ильшат, я считаю, наш брак, да, вот, отчасти, вот, поэтому, значит, в Москве же много вы проездом бываете, поэтому всех вот к молодым артистам хотелось бы обратиться, чтобы сез монда килеп, аралашып, менә бик зур рәхмәт, значит, Фәнискә, что менә мәктәпкә бардыгыз, да, вот следующий вот в понедельник, я думаю, уникально, да, это менә безнең проблема мәктәп белән, проблема детсад белән, без шул проблем, наверное, барысын да пытаемся инде в меру своих возможностей, инде теге что-то, значит, самое, помочь чем-то решить. Поэтому ждем от вас тоже каких-то вот в Инстаграм пожеланий, комментариев. Этих, значит, вашу, значит, деятельность здесь. Мы снимем еще минимум 5-6 фильмов. Мы каждое ваше выступление снимаем со своими пожеланиями, со своей небольшой, не критикой, но у меня дружеским пожеланием. Вы к этому, значит, правильно отнеситесь. Вот, например, вчера мы написали, что мы бы хотели, чтобы Камалы приезжали каждый год, а может в год 2 раза. Мы бы хотели, чтобы были детские постановки, да? Мы бы хотели, конечно, все звонят, а где Зәңгәр шәл? Понимаете? Вот, поэтому, ну, это наши пожелания, так сказать уж, да, вот. Спасибо за внимание, удачи вам, здоровья и всего самого хорошего. Давайте. Бу районны Удмуртия өч яктан урап алган. Мин туган Иске Кызылъяр мулласы Давыт Гобәйди шушы якка багышлап Шүрәле каргаган район дигән бер поэма язган. Икенче серем менә нәрсә. 2019 елның беренче атнасын Рөстәм ибн Фаиз ибн Джамали Чехиядә үткәрде, тәмле сулар эчте Карлсбадта. Ләкин аның тарих мин анда үзем бер кашан да булмадым Чехиядә. Ләкин аның тарихын яхшы беләм. Бик күптәнге заманнарда бу җирләрдә зур кешеләр дәваланган. Шулар арасында дүрт мәшһүрне әйтеп китәм. Композиторлар Бах вә Бетховен, танылган шагыйрьләр Гёте һәм Шиллер, Рөстәм ибн Фаиз ибн Җамали, әлбәттә, аларның сыннарын анда күргән. Чөнки анда куелган бюст Гётега, барельер Шиллерга һәм памятник Бетховенга, ул аларның серләрен сезгә, сәнгать сер, сәнгать осталарына алып килгән. Вот мин шул кечкенә генә шигыремне аңар бүләк итәм. Тагын бер сүз әйтмәкче булам. Монда күренә, мин сорамакчы идем, ничә яшь микән бу яшь артистларга дим. Хәзер соравым да юк инде. Аларга 25-30 яшь, шуннан артыклары юктыр. Может, 20 яшьтәдер инде, мин аны аңладым. Но минем бер кечкенә генә Галиәскәр Камал театры арасы караган кечкенә генә гаебем бар. Ул күптәнге гаебем. Без, мин үзем Мәскәүдә 60 ел торам. Казанда 50 нче елларда 4 ел студент булып йөрдем. 51 нче, 51 нче, 55 нче елларда, күбесе сезнең тумаган елларда Казанская механика-технологический техникумда хәзерге Галиәскәр Камал урнашкан Кабан күле буенда электромеханический техникумны бетердем. Шул вакытта, шул вакытта мин бер нәрсә ясап чыктым, 16 яшьлек малай. Шуны укып күрсәтим инде, бу китапка кергән 20 ел элек язган. Тыңласагыз тыңларсыз, тыңламасагыз бер колагыгыздан керер, икенче колагыгыздан чыгып китәр. Тиз генә укып алам бер җөмләне. Привычка к отслеживанию газетных новостей подтолкнула меня в объятия периодической печати. В главном печатном органе обкома КПСС в газете «Совет Татарстана» я публиковал, ну, книга написана на русском языке, поэтому я на русском читаю, не буду переводить, конечно. В главном печатном органе обкома КПСС в газете «Совет Татарстана» я публиковал несколько небольших статей и заметок. Свою долю участия в этом мероприятии, отодвинув его тощий бумажник, я показал ему заметку в газете, где, к его удивлению, были поставлены наши фамилии. Вот минем кечкенә генә гаебем Камал Мин аны бу китапны чыккачтын 20 ел. А, мин бит государственный служащий, 40 лет служил в Министерстве иностранных дел, был 15 лет в странах Востока служил. Бу китапны китап чыккачтын, бу китапны 20 ел элек чыккачтын Казанда мин бардым Шамиль Закировка, сез аны беләсез. Менеджер. Я ему вручил, я говорю, вот. Рәхмәт, Йолдыз абый. Ярый. Моны сезгә тапшырам. Рәхмәт, без моны Камал театрына алып кайтып бирербез. Бик әйбәт, бик әйбәт. Йолдыз абый Хәлиуллин. Әйе. Әйдәгез инде мондый ялкынлы чыгыштан соң моңлы җыр белән дәвам итик әле. Миләүшә туташ, рәхим итегез бирегә. Онытып та бетерерсез, җырлагыз. Әйе, Миләүшә, кил инде, әйдә, ничек утырасың? Алкышлар Миләүшәгә. Болар безнең инде күз өстендәге кашыбыз, чөнки театр яшьләрсез булмый. Марсель Сәлимҗанов дигән исемне ишеткәнегез бар инде. Языгыз, яз. Марсель Сәлимҗанов дигән исемне ишеткәнегез бармы? Бар. Бар. Ул безнең баш режиссерыбыз. 61 еллардан алып 2002 елга хәтле Галиәсгар Камал исемендә Татар дәүләт академия театры менә бүгенге көндә килеп җитүенә зур өлеш керткән шәхес. Марсель абый беренче булып башлап җибәрде нәкъ менә Камал театрына үзенә кирәкле артистларны, яшьләрне укыту. Бүгенге көндә безнең корабльнең капитаны Фәрит Бикчәнтаев та Марсель абыйның укучысы. Инде Айдар Җаппаров дигән режиссерның эше белән сез берсе көнгә танышырсыз. Ул да Фәрит абыйның һәм Женавачның укучысы. Әлеге «Тормышмы бу» дигән спектакль Алтын маска премиясенә алты номинациядә тәкъдим ителде. Шуңа күрә карарга теләгез булганнар карагыз, ә кемнәрнең инде фикерләре бар, һичшиксез аны тормышка ашырмыйча калдырмагыз. Мондый мөмкинчелек булмаячак. 2 көннән соң ди менә Халима апа төзәтә. Әллә Алсу апа килде. Субханалла, эй, привет, Алсу Аскаровна. Ярар, чишенә торыгыз, җәмәгать. Менә безнең рәтләр тула, йолдызлар килә. Бүген нинди йолдызлы кич монда татар штабында. Сәлам, исәнмесез. Миләүшә, армадыңмы? Ни өчен сөйли башладым? Чөнки Миләүшә менә шушы бүген, ме кичәме, Хәлимә апа, сездән дә күп белүче юк, Бахрушинда ачылды музей, Марсель абыйның. Кичә Бахрушин музеенда Марсель Сәлимҗановның иҗатына, тормышына багышланган күргәзмә ачылды. Шунда мондый сүзләр яңгырады. Режиссерлар алар үлмиләр, исән, чөнки аларның эшләре укучыларында кала дип. Менә Фәрит абыйның укучысы Миләүшә, фамилияң ничек әле? Зәкиева. Хәерле кичләр. Ну, конечно, шуны сизеп килеп җиттек булса да. Так, әйдәгез әле, алкышлап сәламлик Россиянең һәм Татарстанның халык артисткасы, Станиславский исемендәге премия лауреаты, шулай ук Россия дәүләтенең бик күп премияләре лауреаты, бесприданница Россиядә иң әйбәт уйнаучы йолдызыбыз Алсу Гайнуллина. Хәерле кичләр барыгызга да. Мин бик шатмын шушында очрашуга килүемә һәм сезнең шушында җыелуыгызга, бер-беребезне хөрмәт итеп, исәнләшеп, бер-беребезнең хәлләрен белешергә дип килгән һәрберебезгә дә бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез? Исәнмесез, сезгә аерымсыз диребез, ямь берәр. Ә хәзер Миләүшә игълан итәм диде үзе, рәхим итегез. Минем апамның кызы Зөләйха. Казан, Мәскәү кызы. Алдан гафу үтенәм. Борчыла. Борчылма, кычкырып җырла. Татар халык җыры Сибелә чәчәк. Гөл бакчага кердеңме? Гөл бакчага кердеңме лә? Гөл чәчәген өздеңме? Өзелгән гөл чәчәге күк аерылуны сиздеңме? Сибелә чәчәк җилләрдәй искәндә. Өзелә үзәк исемә төшкәнгә. Гөл бакчага керәмсең. Шулай ук шәхсән үз исемемнән барыгызга да хәерле кичләр, милләттәшләребез. Инде чыннан да мин бүген шушы штабта дүртенче тапкыр, шуңа күрә беренче килүем түгел. Әйе, мин штаб белән күптәннән таныш. Һәм инде шушындый менә Мәскәү каласында шундый бер гаилә булып тупланган штаб дип исемләнгән шушы җыелыш дип әйтим инде мин аны. Булуы ул бик күркәм әйбер. Һәм инде менә шушында аралашу ул инде күңелгә шундый рәхәтлек, җылылык бирә. Чөнки менә Мәскәүгә килгәч, барыбер Мәскәүдә туганнар булмаса да, менә монда җыелгач, син бу дөньяда үзең генә түгел кебек тоела. Һәм инде рәхмәт шушындый күркәм әйбернең булуына дип әйтәсем килә. Без Гүзәл белән әзерләнмичә генә шулай ук барыгызга да таныш булган җырны җырлап үтәсебез килә. Инде бергә шундый менә мәҗлескә җыелганбыз икән, бергәләп җырлап алсак та аны күркәм булыр иде. Мин сине шундый сагындым. Әйдәгез, хөрмәтле дуслар, бергәләп җырлыйк. Бәлки баян булса да бергә җырлар идеме? Баян бар, барабаннар бар. Любой тональность килегез, җырлыйбыз. Удобный. Бергәләп җырлыйбыз, оялып тормагыз, яме? Ярар, ярар. Мин солист. Ничек белдегез, ничек белдегез? Молодцы. Күрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым сандугач җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым сандугач җырлап җибәрә. Сабый вакытын сагынмакта һәр шагыйрь дә. Ачы, тәмле хыялдыр ул һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә, минем дә исемә төшә. Уйнамакчы булам Сибьян берлән бергә. Төшә искә Гарәфә кич яткан чагым, кайчан таң дип улатмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк, ыштаннарым баш астыма өеп куеп яткан чагым. Таң алдыннан яңлыш кына йоклап киткән чагым, төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Әнкәемнең тавышлары колагымда: "Гает җитте, тор, аппагым, тор, аппагым". Таң аткачтын урам буйла чапкан чагым, мәгъсуманә ләззәт, хозур тапкан чагым. Гает укып, корбан ите ашап, йөгерә-йөгерә кайткан чагым. Уйласаң ул якты көнне, килә күз яшь. Хозурласын инсан өчен бу көн, бу яшь. Бәйрәм, бәйрәм көнне күктән нурлар ага. Әйтерсең лә чыккан бу көн ике кояш. Тәңрем, чигерче яшемне, синнән сорыйм. Синнән сормый кемнән сорыйм? Бәйрәм көнне генә сабый булып, сабый булып торыйм, рәхәтләнеп, сикереп, уйнап, көлеп йөрим. Браво! Ни өчен дә якын инде менә бу гает көнне. Чыннан да безнең, минем әни, мәсәлән, сабый чактан намаз укыган, ураза тоткан. Беркайчан да совет заманында да ураза тотырга ярамаганда, намаз укырга ярамаганда, минем әтием коммунист, һәм әни һәрвакыт боларны бөтенесен яшереп эшләгән. Сәхәргә тора икән, анда бит әз генә булса да ут ягырга кирәк сәхәр ашар алдыннан. Тәрәзәгә, бу Апас районында, тәрәзәгә кара пәрдә яга торган булган. Ураза тота җәй көннәрендә, чыга көтү озатырга. Кеше белмәсен өчен ала көнбагыш, көнбагыш ала да уйный. Көнбагыш ашаган булып уйный. Әтигә сүз тидермәс өчен, төрле хәлләрне беләсез, нинди хәлләр булуы мөмкин иде гаиләдә. Шуннан соң әти боларның бөтенесен белә. Әти эшкә чыгып китә, әни, без тугыз бала, мин тугызынчысы, әни намазда, бөтен шул шәригать кануннары буенча яшәүче кеше. Һәм әти әйтә торган булган әнигә: "Укы, карчык, укы, минем өчен дә укы", дип әйтә торган булган. Һәм без шуннан Апастан, аннан Чүпрәле районында яшәп алдык. Күчеп килдек Казанга. Мин әле ул вакытта бер шул 8-9 яшьләр иде миңа. Күчеп килдек тә, мин бер мине бик исемдә калган. Әни керде дә бүлмәгә, барыбер теге түр бүлмәдә укымады, ышыграк бүлмәгә керде дә, намазлыгын җәйде дә, "Әй, диде, рәхәтләнеп бер намазларымны яшермичә укыйм әле", диде. Ул инде 60 еллар. Барыбер тегендә районнарда, авылларда бер-берсенә җиткереп, анда билгеле Сталин карап тормаган инде беребезне дә, ләкин күршеләр ниләр белгәннәр. Шуңа күрә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин бик шатмын бу очрашуда булуыма. Рәхмәт, рәхмәт.